Бәйге быйыл икенче тапкыр узды. Бәйгене ачып, иңелек залга яшь армиячылар Россия Федерациясы, Татарстан Республикасы һәм Мөслим районы әлемнәрен алып керделәр. Шулай ук гимннар һәм Мөслимем җыры яңгырады. Чараны ачып, лицей директоры Шулпан Әхмәтҗанова барлык катнашучыларны сәламләде. Шушы проект кысаларында, шушы конкурска әзерлек кысаларында балалар инде безне атлау серләренә төшенәләр, өйрәнәләр, җырларга өйрәнәләр, шул атлаганда. Һәм инде бу патриотик тәрбиянең бер юнәлеше булып тора безнең лицейда. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина укучыларны лицейның горурлыгы булырга чакырды. Бәйгедә катнашучы командаларны мәртәбәле жюри бәяләде. Быелгы бәйгедә башлангыч сыйныф укучылары катнашмаса да, Алсу Зиязова җитәкчелегендәге 2нче А классы 2 төркемгә бүленеп осталыкларын күрсәттеләр. Быел инде без узган елгы шушы строй песня конкурсында җиңүче класс буларак катнаштык инде. Узган ел безнең 13 кенә укучы катнашкан иде бу чарада. Былтыр инде күп баланың шулай катнашасы килгән иде. Бик кичкенә булу сәбәпле инде алар катнаша алмаганнар иде. Һәм быел инде әти-әниләр белән бергә сөйләшеп, бөтен баланы да бу конкурста катнаштырырга булдык. Гомуми нәтиҗәләр буенча урыннар билгеләнде. Беренче урынга 6нчы Б һәм 8нче А класс укучылары лаек булды. Икенче урын 5нче Б һәм 8нче Б класс укучыларына бирелде. Өченче урынны 7нче А һәм 5нче А класс укучылары бүлеште. Наша школа ежегодно принимает участие в смотре песен и строе маршировки. Нам очень сильно нравится это делать. Это делает нас патриотическими и силу нашей любви к нашей родине. Her konkurslarda katnaşırga ol bik joylı, җырларны да җырларга бик joylı, атларга да бик joylı. Сезгә дә шундый ук строй телим. Икенче А сыйныф укучылары бәйгедә актив катнашканнар өчен диплом һәм сертификат белән бүләкләнделәр. Шулай ук барлык җиңүчеләргә лаек дуслар клуб кафелары һәм спорт мәктәбе әзерләгән сертификатлар тапшырылды. Фәрдә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.